Бүген Бүтін дөнья татар конгрессында хатын-кызларның ак калфак оешмасы белән бергәләп уздырылган Каз өймәсе йоласы фестиваленә йомгак ясала. Ак калфак җитәкчесе Кадрия Идрисова Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфирында фестивальнең үзенчәлекләре турында сөйләде. Студия кунагына без дә сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Кадрия Раисовна, хәерле иртә. Сөйләшүне Каз өймәсе йоласының халкыбыз тормышында тоткан урыныннан башлыйк әле. Казлар гомумән шундый безнең татар өчен илаһи кошлар итеп сайланган. Һәм инде алар бик күп гасырлар буе безнең тормышта татарның тормышы белән параллель барган кошлар булар. Чөнки яшәеш көнкүрештә безнең халыкның яшәеш көнкүрешендә казлар бик күп роль уйный. Ул азык буларак та, куллану материаллары буларак та, һәм тормыш көнкүрешендә нәрсәгә генә барып тотынсак та безнең каз белән күп әйберебез бәйле. Хәтта менә гореф-гадәтләр, туй юлаларына карасак та, аның пешкән казлар манда, каз мендәренә киленне бастыру манда, пар каз мендәре әзерләүме, яңа йортка чыгучыга каз мендәре бирүме. Менә алар барсы да шул кадәр ниндидер бер тәңгәллек белән халык тормышына кирип киткәннәр алар. Һәм шуңа күрә дә ул казлар безнең тормыш көнкүрешебездә бик зур роль уйныйлар. Мин һәр вакыт менә кабатлыйсым килә, әбиемнең әйткән бер сүзен, үземнең җырак әбиемнең әйткән сүзен, ул әйтә иде, менә каз ул кызыкаем. Ул каз бер атка тиңдидер. Менә бу инде мин Актаныш кызы, безнең Каентүбәнең Актаныш җирлегендә Каентүбәдәге сөйләш, минем җырак әбием Хафаса әбиемнең сөйләме. Һәм шуннан да уйлыйсың, менә хәзерге вакыт белән уйлыйсың, казның ни кадәр кичкенә кош кебек тоелса да, ул каз бер атка тиңләнгән. Менә шуннан чыгып фикерлек инде. Аның итләре, аның җоннары, аның каурылары, аның канатлары, аның каз аяк, баш, эчәге бөтенесендә халык үзенең көнкүрешендә кулланган. Каз өймәсе йоласына багышланган фестиваль ничек узды? Илнең кайсы төбәкләреннән вәкилләр катнашты? Безнең ярдәм белән Бүтән дөнья татар конгрессы менә безнең Каз өймәсе фестивале нигезләмәсен төзедек һәм ул нигезләмәне бөтен дөньяга дисәк тә ялгыш булмас, чөнки ул әллә кайлардан килде. Без бөтен регионнарга бу нигезләмәне тараттык. Анда 7 номинациясе буенча без көрәш алып барабыз һәм ул менә җиңгән кешеләр безнең бик күп күләмдә каз асраучылар. Бүгенге көндә безнең Россия кимәлендә 46 мең каз асраган кешеләр бездә бар. Анда 28 егетебезнең исем, фамилияларын без җыйдык, алар белән таныштык һәм без мөслимгә җыелырга тиеш идек. Чөнки Каз өймәсе фестивале безнең мөслимдә булырга тиеш иде. Ләкин күрәсез, мондый чорда халыкны күпләп җыю шикләнгән. Һәм шуңа күрә инде безнең мөслимнәр ярминкә итеп үзләрендә аны үткәрделәр. Без менә бүген Бүтән дөнья татар конгрессында менә шушы 7 номинациядагы без менә шушы бәйгегә йомгаклау ясадык. Бүтән дөнья татар конгрессының милли шурай рәисе, Татарстан Республикасының премьер-министр урынбасары Шейх Разиев Васил Габдулгаяз улы һәр җиңүчегә үз кулы белән бүләкләр тапшыра. Безнең җиңүчеләребез Башкортстаннан да, Татарстаннан да, Орынбурдан да, Самарадан да, Хымодан да һәм шул ук вакытта Төмәннән дә, төрле өлкәләрдән безнең җиңүчеләребез һәм 7 номинация буенча бик кызыклы эшләр килде. Үзебездә гаҗәпләнеп карап, үзебезнең халкыбызның, татар халкының бердәмлегенә, дуслыгына һәм үзебезнең гореф-гадәтләрне бик теләп кабул итүенә һәм аны онытмыйча саклап килүенә сокланып карыйбыз һәм сокланып рәхмәт әйтәбез. Пандемия сәбәпле мөслимдә быел Бүтән Россия Каз өймәсе фестивале кичектерелсә дә, шушы елга бәйле онлайн чаралар туктатылмыйдыр бит. Авыл халкы туганнары бергә аралашып яши бит инде алар. Алар барыбер җыела, каз мәдрәсәләрен, балаларны җыялар, оныкларны, укучыларны, хәтта балалар бакчасындагы безнең балалар белән дә үткәрәләр. Менә бу һәр бер җирлектә үтә.
һәм аның үткәнен бөтен безнең күрсәткечләре бар, чөнки аларның видеоларын җибәрделәр. Һәм пандемия булса да, ул бит инде аралашкан кеше туганнар бар, аралашып яшибез. Һәм барыбер бу өмәләр үткәрелеп барыла. Фестиваль итеп без менә бу ел беренчесен тәгаенләдек. Аның инде үзенең символлары, үзенең эшләнде, үзенең музыкалары. Менә ул бер умыртка баганасына утыртып куелды. Һәм менә шушының нигезендә без һәр елны бу фестивальне үткәреп барачакбыз. Фестивальнең кызыклы материаллары белән кайдан танышып була? Менә ул онлайн форматта безгә бөтен материаллар да килде. Алар турыдан-туры материалларны җибәрделәр. Ул материалларны без менә сезгә дә кайберсен тапшырырбыз. Һәм шул ук вакытта безнең үзебезнең конгрессның сайты бар, анда кирип карарга мөмкинлекләр булачак. Безнең үзебезнең Ак калфакның сайтлары бар, контакт челтәрләрендә, инстаграмнарда, анда бөтенесендә һәр берсен куеп күрсәтеп барачакбыз. Халыкка таныштырачакбыз. Чөнки халыкка өйрәнергә кирәк. Анда бит каз итен ничек пешерергә, менә каз итенең түшкәсен ничек пешерергә, казны ничек тузларга, казны ничек какларга, аның алымнары бик күп төрле. Һәм пар казларны ничек әзерләргә, аны инде мичкә тыгып ничек әзерләргә, шул вакытта ничек тутырырга казны, нәрсәләр белән тутырырга була. Аның бурай белән тутырылганы да бар. Аның бик кызыклы инде ул. Менә ничек әзерләнгәне, кыйкаларны ничек әзерләнгәне, үрдәкләрдән ничек әзерләр, каздан ничек әзерләр. Анда бик күп төрле алымнар бар. Шуңа күрә без халыкка бу материалларны җиткерәчәкбез, Алла бирсә. Киләсе елга нигезләмәне без яңа елдан киләсе елга нигезләмәне 2нче елга кергәч нигезләмәне җибәрәчәкбез һәм анда инде билгеле безнең бөтен адреслар, кая җибәрергә, ничек җибәрергә бөтенесе күрсәтелгән була. Һәм шуның буенча без эшләячәкбез. Чөнки һәрбер җирлекнең, районның да, һәрбер регионның үзенең конгресс җитәкчеләре бар, үзенең Ак калфак җитәкчеләре бар. Алар белән элемтәдә торып та алар аны эшләячәкләр. Әңгәмәгез өчен рәхмәт.